Тактида бізге қошылырға мүмкін. Нәқ бір айдан Ғабдулла Тоқай исемдегі дәулет бүләгиелері белгілі болашақ. Бұйыл премияға 10 автор тәқдим етілген. Міналарының исемлігі. Біз 10 кандидат білен де ұшырашып танышырға болдық. Әйтек Рафаэль Ильясов Тоқай бүләгіне ұлы елінің тузаны, тәфтилеу, сандуғаш, уйыл, қамәр кебек халық жырларын башқарған үшін тәқдим етілді. Коридордан атлап Рафаэль Ильясов килә, танылган җырчы, билгеле журналист. Аның исеме татар музыкасы, журналистикасы тарихында язылган. 50 елдан артык гомерен Татарстан радиосына багышлаган. Ничә еллар дәврендә музыкаль редакцияны җитәкли. Сен шундый күп эшлисең, эзгелә җал итәргә дә ярый. Шушы гомер эчендә йөзләгән тапшырулар әзерләгән, танылган коллективлар, артистлар башкаруындагы төрле жанрдагы меңләгән язма. Республиканың алтын фондын туплауда да Рафаэль Ильясовның өлеше зур. Тавыш язу студиясыбыз бар бит инде. Анда мәшһүр тавыш режиссер Исмаил Шәмсетдинов эшләде бит инде. Музыкаль тапшырулар редакциясе тулысынча шушы студияның эшен тәэмин итәдер бит. Алдан ук график төзелә, алдан ук расписание төзелә, кайсы җырчы нинди җырлар белән килеп, кай вакытта языла. Рафаэль Ильясов радиода гына түгел, татар музыка сәнгатендә матур традициялар тәрбияләүдә катнашкан кеше. Зәвык, кыйммәт, әсәрнең эчтәлеген тоймлау, гомерлек принциплары. Такмак әйтү минем хокукымда түгел. Такмакларны аларны башкару өчен belki bütünlüğü başka sәләт кирәктер. Озын көйләрне җырлау, озын көйләрне башкару, алар инде үзенә күрә бер рәхәтлек бирә, алар үзенә күрә бер дөнья, үзенә күрә бер гаҗәеп моң чишмәсе шушы озын көйләрдә дип беләм мин аны. Сандуғаш, башкорт халык көе. Рафаэль Ильясовның иң яратып башкарган җыры. Озын халык көйләре аңарда бехисап. Олы юлның тузаны, тәфтиләү, уйыл, кәмәр. Рафаэль Ильясов башкаруда алар икенчел яңгырашта. Ул үз җыры, үз моңы белән халык күңелен яулап алган күренекле җырчыбыз, дип язып калдырган Гөлшат Зайнашева. Ул җырны мин Мәгафур ага Хисмәтуллиннан ишеткәнем булды. Башкортның зур җырчысы иде бит инде ул мәрхүм. Уфада зур бер залда концерт бара, шыгрым тулы халык. Миңа әйттеләр, Фәридә Кудашев белән Мәгафур Хисмәтуллин утыра залда диделәр дә. Мин бөтен ниемне җыеп, ничек дип әйтим инде, җыенып залдан торып Мәгафур агайга мөрәҗәгать иттем. Мәгафур агай торып басып, халык алдында җырла, миннән рөхсәт дигәчтән халык кул чабып, мин шунда сәхнәдә шул җырны җырладым. Шушы көннән башлап Сандуғаш минем репертуарымда. Татарстан радиосының музыкаль тапшырулары бүген дә Рафаэль Ильясов контролендә. Югары сәнгать сөючеләр шуңа да әлеге дулкында. Еллар буена бергә эшләгән коллективта әле менә өлкән кеше буларак инде әлбәттә ихтирам бар. Менә эшләүче буларак, редактор буларак һәм шушындай зур бүләккә кандидат итеп күрсәтү, ул үзенә күрә бер зур ихтирам. Ләйсән Сабирова, Андрей Ключников, Казан телерадиокомпаниясе.